TMTV. Кышның 4-нче атнасын ваклаган мизгелләрдә мин Рамил Шәрәфиев барчагызга да сәлам дип дәшәм. Яңа елга санаулы көннәр калып бара. Шуңа күрә һәр кемдә әзерләнү бара. Күңелле мәшәкать хөкем сөрә. Яңа елга яңа шәкрәсе килә. Шуңа күрә күпләр барлык негатив начар уйларга сау бул дия. Шуннан чыгып без дә артистларыбызга сорау бирергә булдык. Әллә нинди авыр сораулар белән башларын бутамабыз. Бары тик алар нәрсә яратмый, аларга нәрсә ошамый, шул хакта сөйләсеннәр. Сез музыкаль каймак хит парадын карыйсыз. Башладык. Музыкаль каймак хит парадын ачып җибәрүче Фируза Париж. Әлеге исемне кемнәрдер беренче тапкыр ишетәдер. Соңгы арада аның башкаруындагы хисләр дип аталучы композиция шактый популяр санала. Алдашуны сүзендә тормаган кешеләрне җене сыймаучы Фирузага 15нче баскычны бирербез. Өстәп шуны әйтәм. Без сүзебездә торабыз. Аның әлеге җырын хәзер үк яңратырбыз.
14-нче позиция бу атнада Әнвәр Нургалиевта. Кайсы артистны алма, күпләрнең ошатмаган нәрсәләре шактый. Әмма әлеге җырчының ни гаҗәп башкалардан аермалы буларак яратмаган әйберләре юк диярлек. Ялган, ике төрле сөйләшүчеләр бу гадәти хәл дип көлә Нургалиев. Шуңа да андыйларга артык игътибар итеп тормый. Аның игътибары үзендә, иҗатта, гаиләсендә һәм хит-парадта. Ә хит-парадта ул бүген кычаклама яратмыйча клипы белән 14-нче. Я, бүген кем? О, кызлар шәп, кызлар шибәр. Үбешү, күрешү, очрашулар туйдырды инде. Нәрсә тәкъдим итәсең? Мәхәббәт. Әйдәгез бу юлы эш мәхәббәткә барып җиткәнче хәтле уйнабыз. Үзләрен күк кебек, бигрәк матур бүген бергә мәңге булып яшәрбез. Шулай дигән сүзен истәмикән инде. Хәзер бүтәнгә синең гашык булдым. Кочаклама яратмыйча, яратмыйча кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Кочаклама яратмыйча, яратмыйча кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Ташлап киттең нигә, син мине калдырып, чит җирләрдән бәхет эзләде. Йөрәк сакрап яна, сине күрсәм әгәр, нигә язмыш шулай буталды. Кочаклама яратмыйча, яратмыйча кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Көзге яңгырларда җилләр белән килдең. Гафу ит дип балларыма бастың. Сине генә иркәм, гафу итә алмам. Бәлки бүтән минем сөйгән ярым. Кочаклама яратмыйча, яратмыйча. Бу юлы заграк булдың ахыры. Мин оттырдым. Мин аңа гашык булдым. Бүтән уйнамый. Яргалама, кочаклама яратмыйча, яратмыйча кочаклама. Кызлар булды. Бүген иртәгә мәхәббәт аңлатачак. Ничек шулай булдыра алдың? Авыр булмады. Унөченче баскычка тукталып, Марат Шайбаковны җырлатып алыйк. Маратның иң яратмаган нәрсәсе соңга калу. Үзе дә соңга калырга яратмый, соңга калып килгән кешеләрне дә җыны сөйми. Тагын яратмаган әйбер ул җырчыларның концерттан соң акча сорауы. Бу очракта инде без кысылмыйбыз. Резидент үз эшен җайлар. Безнең эш җырчының җырын куеп җибәрү. Шулай булгач, тыңлыйбыз. Марат Шайбаков, ашыкма араны эзәргә. Җыйындың китәргә, яшьләрең күзеңдә, мин генә түгел бит, әрнисең үзеңдә. Әлегә варалар бер генә адым бит, син минем яшьлектән яраткан ярым бит. Араны эзәргә, эзләмә юлларын, булса да башкалар
Алар мин болмамын, мин болмасылар алар. Минем күк яратмас, үзілген аралар, яңыдан ялганмас. Шулай керек дейсәң, ушлашып китербез. Син мине, мин сине, бәхетсез итербез. Ят ярлар янында, сағынып сарғайып, үзіліп ялганып, гомерләр үтәрбез. Араны зәргә эзләмә юлларын, булса да башкалар. Алар мин болмамын, мин болмасылар алар. Минем күк яратмас, үзілген аралар, яңыдан ялганмас. Музыкаль кайма хит парадының 12-нче позициясында Фирүзә. Без Фирүзәне күптән түгел генә ишеттек. Тик монысы Париж түгел, ә бары тик Фирүзә. Әлеге җырчы беләсезме нәрсә яратмый? Салкын чәй. Кайнар итеп ясалмаган чәй булса, ул аның ачуын чыгарырга мөмкин. Шуңа күрә Фирүзәне кунакка дәшә калсагыз, аңа кап кайнар чәй ясагыз. Ә без чәйләп тормыйча гына аның җырын тыңлау белән шикләник. Юлдашың булыйм дип җырлаучы Фирүзә бу атнада 12-нче. Әмінә Динара Рахимовның яратмаган нәрсәләре суган һәм металл. Ашыклы критик. Башлы суган һәм музыка жанры турында сүз бара. Әгәр дә сез шатырдатып суган ашыйсыз һәм металл тыңлыйсыз икән, Динара белән бер кашанда уртак тел таба алмаячаксыз. Ә безнең хит-парадта буларның берсе дә юк. Шуңа күрә Динара дустыбыз безгә бик тә теләп җырлар бирер. Язмышның бүләге 11-нче позиция.
Музыкаль каймак хит парадының беренче ундыгын ачып җибәрүче Лилия Гиматтинованың ошатмаган нәрсәләрен саный китсәң, кулдагы бармакларың җитми. Ул суыкны яратмый. Җәйнең 3 көне ай булуы аның ачуын чыгара. Татарстанның диңгез буенда урнашмаганлыгын уйлап куя да, елый суык килә башлый аның. Рок, джаз һәм бөҗәкләрне шулай ук әлеге исемлеккә кертеп булыр иде. Исемлек дигәннән популярлар исемлегендә Гиматтинова бу атнада 10-нчы. Синнән башка авыр миңа авыр. Күрмим хәтта тормыш төсләрен. Шәшәк аткан шымырт сиреннәренең. Синсез никтер сизмим исләрен. Кире кайтмассыңна сизенсәм дә, кайтырсың дип өмет идәрмен. Кайларда син җаным, кайдасың син? Гомрем буе сине көтәрмен. Күзләреңә бер карасам иде, бик тә сине килә күрәсем. Уйларымнан, төшләремнән югал. Күренмәгәч нигә кирәксин? Кире кайтмассыңна сизенсәм дә, кайтырсың дип өмет идәрмен. Кайларда син җаным, кайдасың син? Яңа ел! Зур! Яңа ел концерты! Сәхнәгә чыршы куябыз һәм җырчылар чакырабыз. Салават һәм Гүзәлев, Артур һәм Марат, Раян Спасыйков, Дилә һәм Булат Нигъмәтуллиннар, Фәрит Низамиев, Илсия Бәдретдинова, Гүзәл Уразова, Иллар Хакимов, Ләйсән Гыймаева һәм тагын бик күп танылган артистлар. Яңа ел солянкасы 27 декабрь, Unix 297 43 77. Менә кабат карлар ява. Кадерле тамашачым, ниһаять мин, Айгөл Рәхимова, сезне беренче концертыма чакырып калам. 30 гыйнвар филармония. 297 43 77. Мин Рамил Шарапов. Танылган артистлар һәм аларның балалары балалы солянка концертын тәкъдим итәбез. Гүзәл Уразова, Динара Фаил Латыповлар, Алсу Азат Фазлыевлар, Рөстәм Закиров, Иркә һәм тагын бик күп танылган артистлар. 26 гыйнвар Unix балалы солянка гаилә концерты. 297 43 77. Килгән һәрбер балага сюрприз булачак. Сез музыкаль каймак хит парадын карыйсыз. Без 9-нчы позициядә. Биредә урын алучы җырчы Иркә. 200ле ялагай кешеләр Иркәнең иң яратмаган нәрсәләре. Нинди булсаң да үзең булып калырга кирәк ди җырчы. Үз тәҗрибәсеннән чыгып, андый кешеләрне шунда ук айыра икән. Шулай булгач Иркәне берничек тә алдап булмаячак. Ә без бернинди алдаусыз аңа әлеге баскычны биреп, аның теләк җырына төшерелгән клибын карабызык.
Алга таба бер баскыч күтәрелеп 8-нче позиция иясе Вадим Захаровны җырлатып алыйк. Вадим ясалмалыкны һәм моңсыз артистларны күрә алмый. Матур итеп җырлый белсә, бер сүзем юк ди Захаров үзе. Ә менә кем җырлый белми, ул аларга ничек җырларга кирәклеген күрсәтергә әзер. Урамнар буйлап дигән җыры белән Вадим Захаров популярлар арасында 8-нче позицияга урнашкан. Киң урамнарда тар иде безгә, тик ятуларны белмәдек бердә. Узган чагында гармоннар белән кызлар күзләрен алмады бездән. Булды бар иде андый вакытлар, их сагындыра калды шул ерак. Үтәсе килә тагын бергәләп, урамнар буйлатып, гармоннар уйнатып. Үтәсе килә тагын бергәләп, урамнар буйлатып, гармоннар уйнатып. Төшләргә керә капка төпләре, кышын тын яуган кар бөртекләре. Куркытмадылар хәтта салкыннар, кулдан төшмәде бер дә гармоннар. Булды бар иде андый вакытлар, их сагындыра калды шул ерак. Үтәсе килә тагын бергәләп, урамнар буйлатып, гармоннар уйнатып. Үтәсе килә тагын бергәләп, урамнар буйлатып, гармоннар уйнатып. Үтәсе килә тагын бергәләп, урамнар буйлатып, гармоннар уйнатып. Урамнар буйлатып, гармоннар уйнатып. Дәвам итәбез. Чиратта Рөстәм Ләйлә Галиевлар. Нәрсә ашамый дигән сорауга алар бер тавыштан кешелек сыйфатлары дип җавап бирәләр. Әлбәттә, сүз яхшы сыйфатлар турында бармый. Ялганчы, икейөзле сүзендә тора алмаучылар әлеге исемлектә. Тормыш булгач, бер-берең белән аралашып, ярдәмләшеп яшисең. Кешегә яхшы мөнәсәбәттә торасың. Шулай булгач, күңел дә алардан шуны көтә дип фикерләре белән бүлеште алар. Әлеге пар бүген хит-парадта яшик сөю назларында дип җырларлар. Тыңлыйк. Мәхәббәттә барлы канатым син, Тәңрем сине сөеп биргәнедер. Сулышында яшим һәр сәгатем, синең өчен янам көйгәм гел. Кышык җәеп чыктың каршыма. Яшин бүген сөю назларында, рәхмәтлемен сиңа барсына. Мәхәббәттә барлы канатым син, Тәңрем сине сөеп биргәнедер. Сулышында яшим һәр сәгатем, синең өчен янам көйгәм гел. Мәхәббәттә барлы канатым син, Тәңрем сине сөеп биргәнедер. Сулышында яшим һәр сәгатем, синең өчен янам көйгәм гел. Сулышында яшим һәр сәгатем, синең өчен янам көйгәм гел. Тагын бер дуэтка сүзне тапшырыйк әле. 6-нчы позициядә Лилия Биктимирова һәм Фадис Ганиев. Татарча җырланган, әмма татар моңыннан бик ерак булучы җырлар әлеге резидентларның ачуын чыгара. Шулай ук яратмаган нәрсә ул үзләрен әллә кемгә куеп, ягъни әрекмән гөл булып йөрүче кешеләр. Ә нинди бар шулай гади булучылар Фадис һәм Лилиянең җан дуслары. Менә мәсәлән минем кебекләр.
әдемі тойған. Музыкаль койма хит парадының бірінші бешлігін ашып жіберебіз. Әбу позицияда Люция Мусина. Әлігі жыршы да яңа гына жырланганнары кебек үк фикердә икән. Шуңа степ икейізлі кешеләр аның яратмаган кешеләре. Мондый сыйфат белән бәхетле булып булмыйды жыршы. Өстәвенә җыры да шул хакта бәхет тәме дип атала һәм 5нче баскычта урын ала. Йөрмей яндагына, микәнлеген син аның аңлагына. Хан сарайлар алтын сарай түгел байлык, бәхет икән шуны ярату һәм саулык. Дөньяларны куабыз без куабыз, менә тоткан кебек булабыз. Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә, шын бәхет көйләренең тәмен тоябыз. Dünyalarını kuabız biz kuabız, minne tutkan kebek bulabız. Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә, шын бәхет көйләренең тәмен тоябыз. Бәхет бит ул ярап йөрми яндагына, микәнлеген син аның аңлагына. Гаиләләрдә булсын икән ул татулык, балаларның күңелендә яхшылык. Дөньяларны куабыз без куабыз, менә тоткан кебек булабыз. Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә, шын бәхет көйләренең тәмен тоябыз. Дөньяларны куабыз без куабыз, менә тоткан кебек булабыз. Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә, шын бәхет көйләренең тәмен тоябыз. Саны китсәң, Әбри Хәбриевның яратмаган нәрсәләре бихисап. Без шуларның берничәсенә тукталырбыз. Җырлый белмәвен белә торып, әрсезләнеп сәхнәгә ашкынучы яшьләр Әбринең иң яратмаганнары. Шулай ук әлеге исемлеккә татарча җырлап, үзләрен татар җырчысы дип атап сәхнә артына керүгә үк русча сөйләшә башлаучыларны кертеп була. Ялганчы, икейезле ялагайлар турында әйтеп тору кирәкмәс тә. Ә менә иң кызыгы, кайбер әйберләрне Әбри ярата да, яратмый да. Мәсәлән, суганны. Кыздырган суганны ул үлеп ярата, ә чикие күрә алмый. Андый нәрсәләр күп. Шуңа да артык санамыйча без Әбри Хәбриевка сүзне бирик. Алло, милый, ну чё ты где? Эй! Орталайға бөлдім, сиңа берәм, янған отыларымның яртысын. Күңеліңдә маяк итеп сақла, минем сөюемнең яктысын. Мин түзәрмен, түземлеләр түзә, янып кабат көлдән терелә. Anlatırman тик үтенәм шуны, күңелемә бүтән үрелмә. Мин түзәрмен, түземлеләр түзә, янып кабат көлдән терелә. Anlatırman тик үтенәм шуны, күңелемә бүтән үрелмә. Anlatırman тик үтенәм, күңелемә бүтән үрелмә.
Хит-парадның беренче өчлеген бу атнада илгәрәй ашып җибәрә. Кемдер кешенең тормыш юлын, аның кем икәнен белми торып, тегесен монсын сөйләргә ярата. Мондый шәйнәүчеләр илгәрәйнең кан дошманнары. Яратмаган нәрсәләр исемлегендә тагын бер әйбер пешкән йомырка. Монысын да җырчы яратмый. Ул моны бик нык басым ясап әйтә, әйтерсең концертларда илгәрәйгә йомырка төяп җибәрәләр. Монысы безгә билгесез, шуңа билгеле факторларга тукталыйк. Ул да булса илгәрәйнең клибы һәм хит-парадтагы позиция номеры, ул да булса 3. Ишемисез? Безне кайчан чыгарасыз? Сезгә әйтмәделәрме? Нәрсә турында? Беләсезме, анализлар бик шәптән түгел. Без үзебезнең кулдан килгәннең барын да эшләдек. Шуңа хәзер бары тик яхшыга өметләник. Гүлназ Сираева башка артистлардан айырмалы буларак юлдагы камераларның артык күп булуын бер дә яратмый. Бигрәк шук алар. Мине әллә кайдан танып алалар дип сөйли җырчы. Кренә берничә дистә фото ясаучы Сираева алар каршында да сынатып тормый. Еш кына фотога төшә. Рәхәт бит. Төшереп алалар, кагазга бастырып иңә почта белән җибәрәләр. Билгеле, әлеге фотосессия бераз кыйммәтрәк. Шунысы ошап бетми дә икән инде. Син янда шакта тыным кысыла. Янда булмасаң син ашынмам. Акылым дәшә булды туктады. Жаным исә синсез тора алмай. Син сулар һава, син минем язмыш. Иң татлы бәхет, иң ачы сагыш. Җәй уртасында суккандай кырау. Бу хисләр мине иң авыр сынау. Син сулар һава, син минем язмыш. Иң татлы бәхет, иң ачы сагыш. Җәй уртасында суккандай кырау. Бу хисләр мине иң авыр сынау. Йөрәгем гүя синсез яналмый. Башымны салам сиңа киләндә. Синсез дә кыен синең белән дә. Син сулар һавам, син минем язмыш. Иң татлы бәхет, иң ачы сагыш. Җәй уртасында суккандай кырау. Бу хисләр мине иң авыр сынау. Музыкаль каймак хит-парадының абсолют лидерлары җырлы гаилә Рамил һәм Рамиля Хайретдиновлар.
Алар ни яратмы дигән сорауга килгәндә, стандарт саналучы, ялагай, 200 кешеләрне әйтеп тә тору кирәкмәстер. Узак уйлап, озак эшләүчеләр дә Хайретдиновларның иң яратмаганнары исемлегеннән. Мондыйларны без гади генә әйтеп тормоз дип йөртәбез. Сез дә әлеге дуэтның дошманына әверелергә теләмисез икән, тормозга басып йөрмәгез. Без дә вакытны озакка сузмыйча аларга сүзне тапшырыйк. Pizza yaratasың міне? Yo'qla, babayım o'lib yarata. Nikahımızga 40 yıl. Rahmat olun. Рамил, бүгін нинди күн әле? Жанларыма жан үрәсең, сағышлардан киртәләр. Мин дә сине яшәтермен, уенымда иргәләр. Ходай биргән бер сөюне, йөрмим бишкә бүлгәләр. Сайратыйк әле сайратыйк, бәхет кышын бергәләр. Ходай биргән бер сөюне, йөрмим бишкә бүлгәләр. Сайратыйк әле сайратыйк, бәхет кышын бергәләр. Сайратыйк әле сайратыйк, бәхет кышын бергәләр. Бәхет кышын бергәләр. 15 позиция үтелде, 15ләп җырчыны җырлатып алдык. Ошамаган факторларын әйтеп җырчылар да үзләренең моң-зарларын белдереп алды. Хәзер исә хит-парадны төгәлләсәк тә буладыр. Әлеге вакыт аралыгында сезнең белән мин Рамил Шәрәфиев идем. Очрашканчага кадәр исән-имин булыгыз. Чао!